Мен Эльза Ахмеджанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барыгызга да хәерле, матур көн теләп калабыз. Бүген 1 июнь халыкара балаларны яклау көне. Халыкара балаларны яклау көнен 1950 елдан алып бәйрәм итәләр. Бу турыдагы карар 1949 елда Хатын-кызлар федерациясенең махсус сессиясендә кабул ителә. Бәйрәм иң беренче чиратта олыларга балаларның тормышка, иреккә, фикер җиткерүгә, мәгърифәткә, дингә, сәламәтлеккә төрле хокуклары булуын искәртә. Нәрсә соң ул бүгенге көн күзлегеннән чыгып балаларны яклау? Кемнәрдән һәм нәрсәләрдән? Бу һәм башка сорауларны мин Ләйсән Ганиева, бәхет ачкычы иҗади төркем җитәкчесенә юллыйм. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, Ләйсән ханым, исәнмесез? Хәерле көннәр, бик шатмын сезнең бүген студиябызда булырга. Без дә бик шат сезне бүген үзебездә кабул итәргә. Ләйсән ханым, үзегез белән әзрәк таныштырып китсәгез иде, һәм иҗади төркемегез турында да ишетәсебез килә. Аның идеясе ничек килде сезгә? Нәкъ менә 16 ел элек мин беренче мәртәбә әни бәхетенә булу бәхетенә ирештем. Һәм инде һәрбер ата-ана үзенең баласына иң затлысын, иң файдалысын, иң яхшысын тели, шулай бит? Бик дөрес әйе. Һәм без хәләл җифетем белән нәкъ шундый ата-аналар идек. Беренче балабызны үстергәндә аның өчен төрле түгәрәкләр һәм төрле үзәкләр, балалар үзәге сайлаганда безнең гаилә таләбенә һәм сайлаган әдәп әхлак юлына туры киләме? Шул сораулар күз алдында иде. Һәм инде күп кенә мәсьәләләр белән һәм күп кенә проблемалар белән очрашырга туры килде. Берничәсен әйтеп тә китәсем килә. Беренчедән, бала кем белән аралаша. Бу бик мөһим инде әти-әни өчен. Балаларның гаиләдән тыш нинди мөхиттә үсә? Бу да инде бик мөһим әйбер, шулай бит. Һәрбер ата-ана идеаль итеп үстерәсе килә баласын. Һәм инде без түгәрәкләрне дә идеаль түгәрәкләр сайларга тырыштык. Таба алмагач, үзебезнекен оештырырга булдык, шулай әлбәттә. Һәм инде менә 10 ел дәврендә без беренче проектлар белән хәзердә эшләп барабыз. Беренче проектлар арасында төрле бәйрәмнәр уздыра башладык балалар өчен, төрле квест һәм интеллектуаль уеннар. Безнең тирәбездә төрле кызыклы шәхесләр барлыкка килә башлады һәм инде иҗади төркемебез шулай итеп оешып китте. Иҗади төркемгә без бергәләшеп, безнең коллектив белән бергәләшеп, бәхет ачкычы дип исем бирдек. Әйе, бәхет ачкычы шул кадәр матур һәм девизыгыз да бик матур. Бәхетле киләчәккә ачкыч дип әйтәсез, диме? Бәхетле киләчәк булсын өчен аны нинди ачкычлар белән ачып кирергә кирәк? Бик шундый кызыклы сорау. Беләсезме, минем фикеремчә, һәрбер әти-әни бәхетле, тәрбияле һәм әхлаклы, итаатлы бала белән. Балалар инде төрле яктан үсешләре белән бәхетле, алдагы киләчәктә үзенең һөнәрләрен табудан үсешләре белән бәхетле, алдагы киләчәктә үзенең һөнәрләрен табу белән бәхетле, һәм инде матур гаилә коруда бәхет дип беләм инде. Бер бүләгебез бар. Бу татарча тәрҗемә иткәндә маймул йодрыгы дип атала. Обезьяний кулак. Рәхим итеп кабул итегез. Бу интерьерны шундый композиция, интерьерны мендәр булып тора. Бәлки ул сезнең студиягызда матур бер урын алып торачак. Бу бизәр өчен. Бу бизәр өчен. Әгәр дә сез бераз ял итеп аласыгыз килсә, мөмкин ял итеп алырга да. Бик мөһим безнең өчен. Безнең дә ял итеп аласы килгән вакытлар була. Түгәрәкләр арасында Сәлам яшь репортер дигән блогер мәктәбе эшләп килә. Моның нәтиҗәсендә әйтеп китәсе килә, чыгарылыш балалар СММ администратор булып төрле компанияларда эшләп киләләр. Һәм инде уңган куллар әйткәнемчә эшләп килә, балалар үз куллары белән төрле әйберләр ясарга өйрәнәләр. Малайлар өчен клуб оештырып киттек һәм инде анда алар төрле телләрне өйрәнәләр, төрле профессияларга
ысулларын, төрле профессияның ысулларын үзләштерәләр. Әйе. Һәм инде иң кызык, минемчә иң кызык һәм мин үзем дә шул түгәрәктә катнашам. Бу зур сәхнә диелгән. Мин үзем дә шул зур сәхнә түгәрәгендә катнашам. Бу түгәрәкнең төрле скетчлар, төрле кызыклы постановкалар ясап, без инде чыгыш ясыйбыз. Төрле бәйрәмнәрдә, мероприятияләрдә. Безнең Бәхтәш кеше төркеме төрле юнәлешләрдә эшли һәм инде аның иң кызыгы ул каникул вакытында яллар үткәрү. 31 май көнне безнең инде әниләр һәм нәниләр ялы башланып китте. Моның өчен без Татарстаныбызның иң матур Арча районындагы урнашкан Яңа Кырлай авылын сайлап алдык. Шунда балалар өчен төрле чаралар, төрле программалар үткәрәчәкбез. Һәм инде параллель әниләр һәм нәниләр программасы белән безнең Дәвәнидә кунакта программасы барачак. Моның өчен biz үзебезнең шәхесләребезне, үзебезнең остазларыбыз белән программа төзидек һәм инде 6 көн рәхәтләнеп далада Габдулла Туйкай йөргән эзләре буенча йөреп, аның музейларына барып, ул сулаган һаваларны суйлап, рәхәтләнеп, үзебезнең эмоциональ яктан да, рухи яктан да һәм инде физик яктан да рәхәтләнеп ял итеп кайтасыбыз килә. Бер генә тапкыр буламы мондай смена? Җәй дәвамында узачакмы, ничек? Әйе, безнең иң беренче смена әниләр һәм нәниләр. Аннары июнь уртасында безнең малайлар өчен смена оештырып җибәрергә эш алып барыла хәзер. Һәм инде июль башыннан алып 2 смена безнең кызлар өчен башланып җибәрәчәк дип уйлап торабыз инде. Димәк, сездә кызлар аерым ял итәләр, ир балалар аерым ял итәләр булып чыга. Әйе, бик дөрес, нәкъ шулай. Чөнки хатын-кызларны хатын-кызларча тәрбия бирергә кирәк һәм үстерү кирәк һәм чаралар аларның үзенчәлекле. Малайларны инде малайларча үстерергә кирәк. Алар булачак программалары, димәк, төрле программалар булырга тиеш. Әйе. Һәм инде безнең ял итүче балалар арасында татар гаиләсеннән дә, дини гаиләдән дә балалар ял итә. Һәм инде кызлар шундый матур киемнәрдә рәхәтләнеп, төрле физик күнегүләрдә эшләргә мөмкинчелек булсын өчен без аерым сменалар ясыйбыз. Бу бик әйбәт. Тагын бер юнәлешне әйтеп китәсем килә, бу волонтерлык юнәлеше. Күп кенә хәйрия фондлары безне чакыралар төрле мастер-класс үткәрергә, бәйрәмнәр үткәрергә. Һәм инде без төрле балалар белән эшлибез, чыгымлы гаиләләр белән эшлибез, физик яктан төрле кимчелек булган балалар белән дә эшлибез. Һәм инде аларның киләчәген һәм инде аларның балачагаларын шундый кызыклы, матур итеп үткәрергә тырышабыз. Тагын бер мөһим мәсьәлә, бу заман бит инде безнең үзгәреп тора. Бездән педагоглардан, остазлардан төрле компетенциялар таләп итә, шулай бит. Һәм инде без үзебезнең коллективыбыз белән ел саен белемебезне арттыру өстендә эшлибез, яңа компетенциялар алу өстендә эшлибез, төрле конференцияларда катнашабыз. Ләйсән ханым, без сезнең белән бүген 1 июнь көнне очрашабыз. Бүген балаларны яклау көне. Менә сез үзегез әни буларак, шәхес буларак, балаларны кемнән якларга дигән һәм нәрсәдән якларга дигән сорауга нинди җавап бирер идегез? Бу сорауга башкача җавап бирер идем. Бәхетле һәм киләчәктә безнең балалар шәхес булып китер өчен нәрсә кирәк? Галимнәр әйтәләр бит, тәрбияле бала ул бәхет. Бала, ул ата-ана өчен бик олы бәхет. Бу беренчедән. Һәм инде бәхетле бала ул безнең милләтебезнең киләчәге. Бәхетле бала һәм төрле яктан үсеш алган бала ул төрле тормышыбызның төрле төбәкләрендә дә үзенең урынын ала. Алдагы көннәребездә дә шундый кызыклы чаралар үткәреп, кызыклы мәгълүматлы уеннар,
интеллектуаль уеннар, түгәрәк стәлләр һәм инде ял каникул вакытында яллар оештырырга тырышырбыз. Бик зур рәхмәт сезгә килеп бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Мин дә сезгә бары тик бәхетләр генә теләп калам. Рәхмәт, Менә бик бу зур. үзегез төшенгән шушы бәхет серләренә килгән барлык балаларга, ата-аналарга да җиткерсәгез иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Алкышлар телибез Сезгә дә өчен. рәхмәт бик зур. Бүген бездә кунакта Ләйсән Ганиева бәхет ачкычы иҗади төркем җитәкчесе булды. Без дәвам итәбез. Ислам динендә бала темасы иң әһәмиятле урын алып тора. Балаларга тәрбия бирү турында бик күп аятлар, сүрәләр бар. Шуларның берсен Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев сөйләп китер. Ә бик тиздән студиябызга танылган җырчы Гөлназ Гафуровны көтәбез. Ул безгә талантлы балалары үзенең укучылары белән киләчәк, очрашырбыз. Дөнья яратылганда Аллаһ Тәгалә бөтен җаннарны яратты, үзен җаннарга күрсәтте. Әләстү би раббикум дип сорау бирде, Раббыбыз кем дип, бөтен җаннар син безнең Раббыбыз һәм тәрбиячебез дип иман китерделәр. Шушы сәбәптән бөтен кеше дөньяга иманлы булып килә. Безнең дөньяда яшәүебезнең максаты без шушы иман белән үтәрлек итеп яшәргә тиеш. Менә бу безнең беренче максат булса, икенче максат һәр сәламәт кеше гаилә корырга һәм үзеннән соң үзенә караганда моның кадәр генә булса да яхшы бала калдырырга кирәк. Менә бүген яшьләр начар дип кайвакыт зарланалар. Әгәр бу чынлап торып дөрес икән, монда яшьләрнең бер гаебе дә юк. Димәк, без әти-әни Аллаһ Тәгалә каршында икенче бурычыбызны үтәмәгән булабыз. Менә шуңа күрә сәламәт ир кешеме ул, сәламәт кыз кешеме ул инде никахлы гаилә корып, үзеннән соң үзенә караганда тәрбиялерәк балалар калдырырга тиеш. Эфирдә хәерле көн Татарстан тапшыруы. Матур көннәр, күтәренке кәеф теләп дәвам итәбез. Танылган җырчы Гөлназ Гафурова һәр балада талантлы, аны күрә белергә генә кирәк дигән фикер белән тулысынча килешә. Аның укучылары төрле фестиваль һәм конкурсларның җиңүчеләре. Балаларга тәрбия бирүдә сәнгатьнең роле турында без студиябызның кунаклары белән сөйләшәбез. Хәерле көн, исәнмесез Гөлназ ханым, хәерле көн Эмилия, хәерле көн Булат. Исәнмесез, хәерле көннәр барчагызга да. Беренчедән, мин сезне чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәсем килә, чөнки бүген халыкара балаларны яклау көне. Һәм соравым сезгә, Гөлназ ханым, балаларны бүгенге көндә нәрсәдән һәм кемнән якларга кирәк микән? Сезнең фикерегез? Минемчә, бүгенге көндә мәгълүмат бик күп. Һәм инде кирәге дә, кирәкмәгән мәгълүмат та бик күп. Һәм инде без ата-аналар, укытучылар буларак, аларга дөрес тәрбия биреп, дөрес юлдан аларга юл күрсәтеп юнәлтергә тиешбез. Һәм инде алар бу тормышта адашмыйча матур тормыш итәргә һәм инде безнең дөньяда безнең халкыбызга ярдәмчел булып, кирәк булырга дип өметләнеп калабыз менә шундый теләкләр белән. Безнең матур кичкенә дусларыбыз белән дә танышып китик. Әле якыннарак Булат, сиңа ничә яшь һәм ничә ел син инде Гөлназ апаңда укыйсың? Миңа 12 яшь, мин Гөлназ апада 2 ел укыйм. Һәм нәтиҗәләрең дә бардыр инде, шулай бит. Нинди бәйгеләрдә катнаштың? Мин созвездиедә катнаштым һәм сабантуйларда күбрәк. Без шулай башка конкурсларда да катнаштык, Казахстанда катнаштык, лауреат, беренче лауреат дигән исемлекне алдык һәм инде шулай мөнәҗәтләр бәйгесендә Гөлзадә Апасов-Филинның конкурсында катнаштык, анда да беренче лауреат исемлеген алдык. Һәм инде башка бик күп конкурсларда, созвездиеларда да. Безнең ничек, Эмили? Миңа 10 яшь, мин Гөлназ апайымда 1 ел укыйм. Без быел гына Казан шәһәр филармониясында балалар филармониясын ачтык. Һәм инде булар минем шәкертләрем, яраткан шәкертләр, һәм инде бүгенге көндә без төрле концертларда, бәйгеләрдә катнашып, көн күрәбез. Балаларны сәнгать итеп тәрбияләү нәрсә бирә аларга? Бик әһәмиятле. Менә бит алар бүген дә менә субханалла машалла дип кенә карыйбыз. Иң беренче яктан инде аларның менә бу безнең сәнгатебезгә гашыйк булулары аларның тышкы кыяфәтендә дә күренә. Һәм инде аларның уй фикерләре башкача. Алар бит инде безнең белән аралашып, безнең белән көнкүрештә
Үз-үзләрен тотышлары. тотышлары белән бездән үрнәк алалар дип әйтим инде. Балалар, беләсезме, сездән нәрсә сорамакчы булам? Менә без бәхетле балачак дип әйтәбез. Ә менә сезнең күзлектән чыгып, бәхетле балачак нинди ул Булат? Менә синең өчен бәхетле балачак нәрсә ул? Минем гел урамга чыгу, кем буена мәктәптә белем алырга, аннары тагын җырларга күбрәк. Күп җырлаганда мин Рәхәтлек аласың, шулай бит? Әйе. Тамашачылар Рәхәт алдында алалар инде. Менә кичә генә безнең 3 көн дәвамында балалар филармониясе һәм инде шулай ук Казан бию ансамбле балалар студиясе белән берлектә 3 көн концерт узды. Алар инде рәхәтләнеп, җырлап, биеп, төрле уен крауларында уйнап чыгыш ясыйлар. Эмилиядән да сорыйк әле. Эмилия, синең өчен бәхетле балачак ул көне буе урамда уйнап йөрүме? Юк, минем әни янында, әти янында алар белән төрле уеннар уйнау, минем кечкенәдән белән уйнау ул минем бәхет. Ой, субханалла, шул кадәр акыллы балалар, күз тимәсен үзегезгә. Гөлназ ханым, сез үзегезнең балачагыгызны хәтерлисезме? Һәм искә төшергәндә менә бу иң күңелгә ятышлы, иң матур мизгелләр балачак турында нинди алар? Иң тәмле чаклар инде шул Булат әйтмешли, урамда уйнаулар инде. Киң болыннарда кайта идек, битләр капкара, куллар, аяклар инде анда. Безне инде әни әтием җәй көне авылга кайта иделәр һәм инде анда рәхәтләнеп көне-төн уйный идек. Һәм шулай ук менә безнең Эмилия һәм Булат кебек, минем шәкертләрем кебек төрле менә шундый кружокларга йөрдем. Үзем дә биргә җырларга мәш килдек инде. Сез бит әле бәхетле әни дә. Балаларыгызның киләчәген ничек күрәсез? Мәхәббәттә күрәм. Мәхәббәт туган иленә, ата-аналарына, гаиләгә, тирә-юньгә, дусларына һәм инде эшенә бар нәрсәгә менә мәхәббәтле булсын балаларыбыз. Юллары уң туры булсын, юлларында яхшы гына кешеләр очрасын, аларга юлдаш, аларга терәк булып инде. Бик матур теләкләр. Балачагыгыз бәхетле булсын. Зур олы тормышыгызда шулай ук бар, тик бәхетле генә булсын дигән тәктәрдә калабыз. Балалар үзләренең сихри дөньяларында, без олылар бер кайчан да әйләнеп кайта алмаслык хыялый илләрдә яшиләр. Балалык күңелдә озаграк яшәгән саен кеше бәхетлерәктер мөгаен. Ә бәлки киресенчәдер. Балаларыбыз бәхетле булсыннар иде. Без әтәнләр моның өчен хәлебездән килгәнчә тырышсак иде. Көнегез матур үтсен, ә моның өчен бары тик матур уй-фикерләрдән генә башларга, һәр көнегезне елмаерга онытмагыз. Исән, имин булыгыз.